Біздің Қыстыбай КВН командасы шыға. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, әти үштен қайта. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, әни Қыстыбай ашата. Әти тәмлі дия, әнием ашана. Тик ол күрмәгәндә, әти үтке ашата. Қаршы алақ барс, ең қайнар юмор Қыстыбай КВН командасынан башлайбыз! Һәм безнең беренче миниатюра мазохист кышытканнар арасында. Бу җәннәт эчендә минем баласым Мансур, әйдә киттек тегендә. Қоя! Онда шайтан таяклары үсә. Киттек. Әйдә! Күз алдырыгызга китерегез, аноним клуб. Исәнмесез? Минем исемем Йося, мин еврей. Исәнмесез? Минем исемем Абрахам, һәм мин еврей. Исәнмесез? Минем исемем Рәис. Ну мин Мишәр, егетләр. Безнеке. Хәзер күп кенә кибетләрдә охранник булып әбиләр эшли. Күз алдыгызга китерегез кибеттә булган хәл. Ограбление бу! Акчаларны чыгар, тиз! Давай! Охрана! Нәрсә булды, кызым? Күрмисеңме, кара кергән? Күрмим шул, күрмим. Илдар, улым, әйттем бит инде иртәгә пенсия алам дип, бармыннан бар. Шәһәр егетләре авылга барыр алдыннан әзерләнү лагерында. Так, манкалар жиылды. Барығызда мұндамы? Монда, сэр! Исемің неше курсант? Абдырахим! Исеңдә қалдыр Абдырахим. Ауылда бір ненді де исемнәр юк, кушаматлар гына. Башай! Үрдәк. Мачо. Алай ярым әле, сэр. Әлбәттә, ул бит председатель малае. Һәм инде беренче сорау. Көтүгә барганда беренче чиратта үзегез белән нәрсә аласыз? Шай, сыр! Юк! Кагаз, сэр. Юк! Тетрис. Красавчик, председатель малае, молодец, менә шулай. Так, телефоннарны бирегез. Телефоннар. Нигә иптәш капитан? Сез чөнки сезгә авылда телефон кирәкмәячәк. Авылда НСС тотмый. Так, һәм соңгысы. Сез шәһәрдә нинди генә төккән, нинди генә крутой егетләр булсагыз да, авыл халкы өчен сез кем? Бәрәңге ашамаган имгәкләр, сэр! Кем сен курсант? Имгәк! Кем? Имгәк, сэр! Менә монда әйт, кем? Имгәк, сэр! Ишетмим! Имгәк, сэр! Менә шулай әйбәт. Ярый, имгәкләр, теориядан практикага күчәбез. Направо! Авылга, на старт! Внимание! Шивутыбыз! Білесізбі? Билет 100 сум тұра КВН-ға. Қыстыбай 20 сум. Яғни бір билет бәйесіне сіз 5 Қыстыбай ала аласыз. Рәхмәт зал, барлық Қыстыбайлар арасынан нәқ менә безне сайлаган өчен.